Эфирда яңалыклар вакыты студияда Алеся Галиева, исәнмесез, бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Әфган мәңгі хатырда. Әлмәтлілер сугышчы интернационалистларны иске алдылар. Воспоминания про Афганистан. Тяжело, да. Шигырьләрдә яшәгән хатыр. Муса Җәлилнең тууына 119 ел. Ул үзенең соңгы тамчы канына кадәр, соңгы сулышына кадәр, соңгы көннәренә кадәр фашизм белән көрәшкән кеше. Сугыш җырлары. Яшь талантлар бөек җиңүгә багышланган бәйгедә катнаша. Без үзебезнең бабайларыбызны, абыйларыбызны онытырга тиеш түгел. Һәм бу җырны җырлаганда мин үземнең бабаемны хисемә китерәм. Әлбәттә, интернационалист сугышчыларны искә алдылар. 36 ел элек, 1989 елның 15 февралендә Совет гаскәрләренең соңгы колоннасы Әфганстаннан чыгарылды. 10 мең татарстанлы, шул исәптән 696 әлмәтле Әфганстанда хәрби хезмәт үткән. Хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булганнар, яраланып кайтучылар да шактый булган. Аларны 1 минутлык белән искә алдылар. Хәтер мәйданындагы тантаналы митинг Әфган сугышында катнашучылар Совет һәм Россия хәрби хезмәткәрләре хөрмәтенә мылтыктан һавага ату белән башланды. Бу көнне хәтер мәйданына сугыш хәрәкәтләре ветераннар оешмалары вәкилләре, сугыштан кайтмаган солдатларның әтиәниләре, шулай ук мәктәп балалары җыелды. Укучылар сугышчыларның портретларын күрсәтеп басып тордылар. Җыелган халыкка рәхмәт әйтеп, район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова мөрәҗәгать итте. Шулай ук Әлмәт районы хәрби комиссары Руслан Корников Әфганстандагы сугыш һәм башка локаль конфликтлар инвалидларының Татарстан Республика иҗтимагый оешмасының Әлмәт бүлеге рәисе Сергей Бурусов һәм Боевое братство Бөтен Россия ветераннар оешмасының Әлмәт бүлеге җитәкчесе Юрий Максимов чыгыш ясадылар. Традиции отцов, дедов. Әтиләребезнең, бабайларыбызның бу традициясын хөрмәт итәргә һәм алдагы буынга тапшырырга кирәк. Ә без булмасак, моны кем башкарачак? Биредә без очрашабыз, аралашабыз. Әлеге ветераннар бүген дә софта. Яшьләрне хәрби патриотик әзерләү белән шөгыльләнәләр. Бу эш бик кирәкле һәм кыйммәтле. Они сегодня в строю, молодцы, занимаются военно-патриотической подготовкой нашей молодежи. Конечно, это очень нужно и ценно, эта работа необходима. Во всех регионах бывшей СССР по СНГ отмечается сегодня день вывода. Это эмоции, да, действительно, воспоминания про Афганистан. Тяжело, да. Митинг азагында Афганистанда һәлак булган якташлар истәлегенә чәчәкләр салдылар. Хаса Ахмаджанова, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт компаниясе. Каты һәм озакка сузылган Әфган сугышы тарихта тирән из калдырды. Күп кенә яшь егетләрнең гомерен өзде. Шуларның берсе курку белмәс Ознакай егете Николай Кандауров. Николай Петрович Кандауров 1966 елда туа. 1984 елның октябрендә Ознакай районы хәрби комиссариатында Совет армиясе сафларына һава десант гаскәрләренә алына. 1985 елның апрелендән Әфганстан республикасында хезмәтне 345 айрым гвардия парашют десант полкында үтә. Пулеметчы була. Каты бәрешләрнең берсендә ул яралана, тик иптәшләрен яклап соңгы патронына хәтле көрәшә. Герой егет Николай Кандауровка куелган һәйкәл янында узган митинг хакында тулырак мәгълүмат Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Батырлык һәм каһарманлык күрсәтеп, рядовой Николай Кандауров үзенең хәрби һәм интернационал бурычын ахырга кадәр үтәп һәлак була. Үлгәннән соң СССР Югары Советы Президиумы указлары белән батырлык өчен медале һәм Ленин ордены белән бүләкләнә. Им вечная память за подвиг и храбрость, а тем, кто вернулся в родную страну, вам наша признательность и благодарность стереть бы из памяти эту войну.
Митингта Ознакай политехника техникумы студентлары, педагоглар, ветеран әфганчылар катнашты. Учусь на первом курсе электромонтера. Мин беренче курста электромонтер һөнәренә укыйм. Бу уку йортына керүемә бик шат, чөнки монда шундый геройлар укып чыккан. Мин алар белән горурланам. И я очень ими горжусь. Бу хөрмәтле дата, моны без инде билгеләп үтәбез. Үзебезнең памятник янына барып, митинг оештырып, үзебезнең служить иткән дусларыбызны каршы алып, бергә шушы бәйрәмне үткәрәбез. Үзебезнең яуда калган каһарман батырларыбызны искә алабыз. Алар безнең Алтау, менә без инде шуларның берсе Кандауров Николай бюсты янында торабыз. Ул инде чыннан да герой. Бүген районның әфганчылар клубында 140 кеше исәпләнә. Алар район тормышында актив катнашалар. Укытучылар белән, укучылар белән очрашабыз. Алар инде һәр вакыт безне якты каршы алалар. Бүтән мәктәпләрдә дә инде истәлек такталары бар. Менә шушы такталар янында, менә шушы бюстлар янында инде митинглар, чыгышлар ясап инде без үзебезнең патриотик тәрбиягә өлешебезне кертәбез. Ознакай районы хәрби комиссары Руфат Гайнетдинов үз чыгышында якташ ир-егетләрнең батырлыгын тагын бер кат ассызыклап, бүген илебез данын яклап көрәшүче райондашларның исән-сау әйләнеп кайтуын теләде. Также мы должны вспоминать в этот день тех, кто проявил свой интернациональный долг не только в Афганистане, но и в других странах. Это Чечня, Сирия, Таджикистан, Северная, Южная Осетия, Ангола и других. Таких у нас 295 человек ушли в свое время, и 4 из них погибли. Митингта катнашучылар каһарманнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар һәм һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Батыр егет Николай Кандауровка һәйкәл үзе укып чыккан уку йорты янәшәсендә урын алган. Илебез данын яклап көрәшкән батыр егетләрнең, каһарманнарның истәлеге Ознакайлылар күңелендә һәр чак сакланыр. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 15 февральдә Әлмәт халкы совет гаскәрләрен Әфганстаннан чыгаруга 36 ел тулуны билгеләп үтте. Әлмәт туган якны Иран музеенда да әлеге истәлекле көн игътибарсыз калмады. Бирдә яшәү, ярату һәм иҗат итү өчен ватанны саклау исеме астында Әфганстандагы хәрби хәрәкәтләр ветераны, төзүче, дизайнер һәм рәссам Халил Абдуллин белән очрашу узды. Менә монда инде җиде поколение бугачлар инде. Менә уже аскы поколение уже ширип бара. Үстәгеләр әле нык бара. Монда инде безнең юл, менә бу тормыш юлы инде. Моннан соң инде ир белән хатын-кыз замок инде. Әфганстандагы хәрби хәрәкәтләр ветераны Халил Абдуллин үзенең тормыш картинасы турында сөйли. Үзенең эшләрендә сугыш темасына кагылмыйм ди. Очрашу кысаларында кунаклар Абдуллиннар гаиләсенең иҗади эшләренең кече күргәзмәсен күрә алды. Аларның балалары, туганнары һәм беренче балалар сәнгать мәктәбе укучылары һәр эшне игътибар белән карады. Гаиләнең төп максаты өлкән буын батырлыклары турындагы истәлекләрне саклау. Бу үсеп килүче буынны тәрбияләүнең нигезе диялар. Ребята же мало что знают об этой войне. Яшьләр сугыш турында, җиңүнең ничек бирелгәне турында кызганычка каршы әз беләләр. Шуңа Әфганстандагы хәрби хәрәкәтләр вакытында чикләрне саклаучы якташларыбыз турында күбрәк сөйлисе, аларның тормышлары белән таныштырасы килде. Мин үземнең ирем белән чиксез горурланам. Бу безнең өчен икләтә бәйрәм. Гаскәрләрне Әфганстаннан чыгару һәм Халилнең туган көне. Все-таки рассказать очень хочется о своем муже, которым я очень горжусь, потому что для нас это тоже такой праздник. Тем более он совпадает с днем рождения Халила. Физик яктан көчле авыл егете хәрби разведка гаскәрләренә эләгә. Әфган сугышы елларын искә төшерү авыр. Баштагы мәлләрдә үзебезгә куркыныч янаганын аңлап та бетерә алмадык. Пулялардан да курыкмадык. Гел беренче булып бардык ди Халил Абдуллин. Гомернең кешегә бер генә бирелгәнен, өйдә әтиәннәр көткәнен һәм исән-сау, сәламәт килеш кайтырга тырышырга кирәклеген аңлау башыбызга соңрак барып җитте. Күз алдыбызда иптәшләребезнең һәлак булуы, минага эләгеп имгәнүләрен күрү авыр булды ди ул. Инде сугыш бик куркыныч. Бер инде хәзер генә сөйләү җиңел. Дуслардан да һәлак булды. Кайткачтан да кайберсе һәлак булды.
Соғыш. Аңғар себеп табылмай енді. Түрлі уақытлар болды анда. Яқшысы, нашары да. Ветеран келген қонақларға шул сугыш вакыйгалары турында сөйләде. Өзенең Әфганстан фоторәсемнәре белән таныштырды. Хезмәт вакытында алар берничә тапкыр авыр ситуацияләргә эләккәннәр. Мондый вакытларда аларга зирәклек һәм үз-үзләрен тота белү ярдәм иткән. Тәҗрибәле хезмәттәшләре дә акыллы киңәшләр биргән. За продуктами идет сапер, за сапером мы, потом идет танк с этими колесами большими. Если лужи, мы каждую лужу взрываем. Потом дальше идем. Бывало, выходили эти душманы выходили на нас, нападали тоже. Яшь сугышчы кичергән авырлыклар Хәлил Абдуллинны сындырмый. Буларның барысы да аны бары тик ныгыта ди ул. Сугышны узгач, ул һәр яңа туган көнгә шатланырга, үз куллары белән бәхетле тормыш ясарга, тирә-юньдәге матурлыкны күрергә һәм аның белән бүлешергә көч таба ала. Алсу Нуриева, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Лучальмәт телекомпаниясе. 15 февраль милләтебезнең батыр улы халкыбызның бөек шагыйре Муса Җәлилнең тууына 119 ел булды. Калабыз үзәгендә Ленин урамы белән Җәлил исемен йөртүче урам чатында шагыйрь һәйкәле бар. Ел саен биредә иҗат сөюче әлмәтләрне, язучылар, журналистлар һәм мәктәп укучылары җыелып күренекле әдип, журналист, җәмәгать эшлеклесе, Советлар Союзы герое булган милләттәшебезне искә ала. Бүген дә аеруча яңгырашлы шигырьләре укыла. Ут балкыды көннән яктырак, давылланып, аның йөрәгеннән ак кагазга хисләр актылар. Муса Җәлил исеме талант һәм шигъри осталык символы гына түгел, бирешмәс ихтыяр, батырлык һәм ватанга тугрылык үрнәге. Февраль аенда ел саен күренекле кешенең туган көне билгеләп үтелә. Аның тормышы сугыш кырында да, әсирлектә дә батырлыкны гәүдәләндерә. Шагыйрьнең Моабит төрмәсендә язылган шигырьләре әле дә бөтен дөнья буенча миллионланган кешене рухландыра. Муса Җәлил тууына 109 еллыгына үткәрелгән чарада район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова, Әлмәт шагыйрьләре, драма театры артистлары, укучылар катнаштылар. Безнең һәм киләчәк яшь буынның изге бурычы шушы аларның үлмәс батырлык үрнәкләрен саклау һәм мәңгеләштерү. Муса Җәлил шигырьләренең һәр юлына рухи көч һәм тирән хисләр салган. Аларда инде күп буын тәрбияләнгән. Югары кешелек идеаллары белән сугарылган һәм кешеләргә мәхәббәт белән тулган юллар миллионланган йөрәкләргә юл тапкан. Улы хискә ачык микән җаннар, күңел орлыклары буш түгелме? Язгы ләйсән яңгырлары килеп, сөю хисе белән сугарсын да, иркәләсен иде һәр күңелне. Татар халкының ике бөек шагыйре бар. Бөтен дөнья белә торган ике бөек шагыйре бар. Аның берсе Габдулла Тукай, татар шигъриятенә нигез салган, икенчесе үзенең батырлыгы белән мәңгелеккә тарихка кереп калган Муса Җәлил. Ул үзенең соңгы тамчы канына кадәр, соңгы сулышына кадәр, соңгы көннәренә кадәр фашизм белән көрәшкән кеше. Чараны тәмамлап, әлмәтлеләр шагыйрьне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Шагыйрь һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Алсу Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә «Мы этой памяти верны» исемле хәрби-патриотик җыр фестиваленең муниципаль этабы узды. Балалар, яшүсмерләр иҗаты үзәгендә мәктәп коллективлары сугыш еллары, солдатлар дуслыгы, җиңү шатлыгы турында җырлар җырладылар. Фестивальне сугыш еллары җырлары исемле попури белән кече яшь төркеме ачып җибәрде. Чыгышлар арасында җыр һәр вакыт солдатлар белән янәшә атлаган дип аз сызыклый оештыручылар. Төрле мәгълүматлар буенча Бөек Ватан сугышы вакытында үз эшчән музыкантлар иҗатын санамыйча 420 мең артист миллион ярым концерт күрсәтә. Ул җырлар халкыбызны илһамландыра һәм күңелләренә мәңгегә кереп кала. Патриотизм хиссе һәм тарихны саклау безнең бурыч дип аз сызыклый Мәмәт авылының Көмеш нота коллективы җырчысы Регина Арсланова да. Фестивальга алар 1 ай дәвамында «Арика течет» җырын әзерлиләр. Арика течет, по дну катает камушки, да напечет. Нам бабушка оладушек будут они, русскими, грустными будут они, с крестяникой очень вкусные. Миңа
Һәм бу җыр бик авыр бирелде. Миңа бик ошый, чөнки мин аңлыйм, мондый җырлар булырга тиеш, чөнки без үзебезнең бабайларыбызны, абыйларыбызны онытырга тиеш түгел. Һәм бу җырны җырлаганда мин үземнең бабаемны хисемә китерәм. Балалар, әтиәнләр һәм коллектив җитәкчеләре фестивальгә яхшы әзерләнгән. Җырдан башка тематикага туры килә торган костюм һәм реквизитлар да чыгышларны тулыландырып торды. Сәхнәдә яшь талантлар классик патриотик җырларны да, Россиягә мәхәббәтнең хәзерге күренешен чагылдырган заманча композицияләрен дә башкардылар. А мы совсем войны не знали, жирладек. Без войны узак кабытлы. Фестивальнең төп максаты булып ватанга патриотик мөнәсәбәт, туган якка мәхәббәт формалаштыру һәм яшьләрне гражданлык рухында тәрбияләү тора. Тамашачыларга үзләренең иҗатын 40-тан артык коллектив тәкъдим итте. Алар туган иленә карата үз хисләре белән ватанга багышланган җырларны башкару аша уртаклаштылар һәм илнең тарихына һәм мәдәниятенә булган мәхәббәтләрен һәм хөрмәтләрен җиткерделәр. Мы с вами возобновляем традиции. Без сезнең белән хәрби патриотик җыр фестивален уздыру традициясен яңадан башлап җибәрәбез. Аны ватанны саклаучылар һәм бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлыйбыз. Великой Победы мы проводим данное мероприятие. Ради того, чтобы вы жили. Бөек ватан сугышында җиңү безгә тыныч һәм ирекле илдә яшәп, иҗат итәргә һәм үзебез теләгән эшләр белән шөгыльләнер өчен ирешелгән. Һәм бу фестиваль яшьләрне гражданлык рухында тәрбияләргә ярдәм итә. Хорошее время для фестиваля песни. Җиңүче һәм призерларны диплом һәм истәлекле бүләкләр белән бүләкләделәр. Алсу Нуриева, Рамил Безартинов, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі яңалыклар шулар иде. Келесі тапшыруларда очрашканчага кадәр.